Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәт чираттагы батырларын узатты. Ознакайда һәйкәл тирәсен яшелләндерәләр. Калабызда өмәләр дәвам итә. Әлмәттә өлешчә мобилизация дәвам итә. Бүген калабыз һәм районыбыз халкы чираттагы ир-егетләрен тантаналы төстә хәрби әзерлеккә озатты. Решил пойти добровольно, грубо говоря, добровольно мобилизироваться. Вот у меня была бронь, но я решил пойти и помочь нашим ребятам в этом нелегком деле. Ярослав диңгез пехотасында хезмәт иткән, мобилизацияны кичектиреп тору мөмкинлеге булса да, ул ил өчен җаваплы чорда хәрби операциядә катнашуны өстенрәк күргән. Һәм менә бүген ул биредә башка Әлмәт ир-егетләре кебек документлар тутыра, юристлар белән киңәшләшә. Бер сүз белән әйткәндә, хәрби операциягә барып кушылганчы, биредә аны көтеп калучыларның көнкүрешен җиңеләйтү өчен кулыннан килгәннең барысын да эшләп калырга ашыга. Бу юлы мобилизациягә эләгүчеләр саны элеккегеләре белән чагыштырганда иң күбе. Егетләрне Казанга озату өчен 5 автобус көтеп тора. Аңарчы алар каршында һәр вакыттагы район башлыгы Тимур Нугманов чыгыш ясады. Ул аларга лаеклы хезмәт итеп исән-сау әйләнеп кайтуларын теләде. Гаиләләр турында кайгыртуны һәм көнкүреш проблемаларын хәл итүне үз өстенә алачагын вәгъдә бирде. Җиңел булмаган юлга озатканда хәйр фатихаларын дин әһелләре дә бирде. Һәр мобилизацияләнүчегә исемнәре белән имзаланган иң мөһим кирәк-ярак тутырылган рюкзаклар тапшырылды. Анда йөке капчыгы, термо киемнәр, индивидуаль медицина җыелмасы, мультитул, поход җыелмасы һәм башка предметлар. Иң дулкынландыргыч мизгелләрнең берсе туганнар белән хушлашу тантанасы. Әниләр, әтиләр, тормыш иптәшләре, балалар, дуслар, туганнар, бөтен мәйдан кешеләр белән тулган. Алар барысы да кадерләрен хезмәткә озатырга килгән. Резервтагы ир-егетләр автобуслар белән Казанга киттеләр. Алар анда хәрби әзерлек узачак. Шуннан соң гына хәрби операциягә юл алачаклар. Радифа Нугманова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан министрлар кабинеты карары нигезендә әтиләре Россия кораллы көчләренә мобилизация буенча хәрби хезмәткә чакырылган балигъ булмаган һәр балага акчалата ярдәм каралган. Ул бер тапкыр бирелә, аның күләме 20 000 сум. Ярдәм чарасын алу өчен гражданнарга Әлмәт шәһәренең Республика матди ярдәм үзәге бүлекчәсенә гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ул Клара Цеткин урамы 54А адресы буенча урнашкан. Белешмәләр өчен телефон 43 81 96. Шулай ук Әлмәт районында 260101 телефоны буенча кайнар линияда эшли. Әлеге телефон буенча шалтыратып мобилизациягә эләгүчеләрнең гаиләләренә кая һәм нинди ярдәм алырга мөмкинлеген белешергә була. Казанда хәрби әзерлектә булганнар янына бару өчен бушлай йөри торган автобуслар хакында тулырак мәгълүмат алырга мөмкин булачак. Оператив штабның телефонын кабатлап әйтәбез: 260101. Узган ел Татнефть компаниясе ярдәме белән Ознакайда Чернобыль атом станциясында аварияда катнашучылар истәлегенә һәйкәл ачылган иде. Күптән түгел әлеге һәйкәл янына агачлар утыртылды. Яшелләндерү чарасы хакында тулырак Илмира Шәрифуллина. Авария катастрофаларны күтәрүдә районнан барлыгы 118 кеше катнашкан. Бүгенге көндә аларның 58-е исән. Чернобыльгә төшкәч, безнең старшылар киреп киттеләр оформлениягә. Шунда гомбар сатып сорышы. Хатын кыз бездән сорый, каян килдегез улым? Ташкенттан. Монда шапчыкларда ашмый бит. Нигә җөрисез яшь кенә кешеләр дип. Август 2-сі безне Чернобыль территориясына алып кирделәр. И шуннан бері мен 26 сентябрьгә тикле Чернобыль территориясында төзелә торган 5 төзелә башлаган 5-6 айысның ысалайында яшадык. Алтысында бар төштек. Анда шофер булып, кразда шахтер казган чокырга реактор астында бетон ташыдым. Аннан соң радиация туктаттылар да 2 көн 5 минут реакторга кирдем. Еллар уза ветераннар сафы сирәгәя, ләкин аларның батырлыклары онытылмый. Үссен, бик матур парк булып торсын. Шундый матур изге урын. Күрә кем катнаша, аларга барысына да бик зур рәхмәт. Агач утыртуда Урман хуҗалыгы шәһәрнең 4-нче лицее гимназия укучылары, укытучылары, ветераннар катнашты. Татнефть безгә монда 250 000 сумга якын акча бүлеп бирде бу һәйкәлне торгызу өчен. Менә узган ел тантаналы төстә ачтык һәм киләчәктә дә инде бу һәйкәл шулай матур булып шәһәребезнең яме булып торырга тиеш. Һәйкәл янына барысы 20 төп зәңгәр чыршы утыртылды. Үсентеләрне Ознакай урман хуҗалыгы әзерләгән. Саженцы
Әлеге үсентеләр безнең урман хуҗалыгы питомнигында үстерелде. Аларга якынча 8 ел. Бүгенге чара урманны саклык акциясе кысаларында һәйкәлне саклау, ветераннарның исемен мәңгеләштерү максатыннан оештырылды. Бүгенге чарада барысы 20 агач утыртылды. Бик тиздән әлеге чыршылар үсеп җитәрләр. Ветераннар данын шаулап җырларлар. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Чисталык үзебез өчен һәм үзебездән тора. Шулай да берәүләр ял иткәннән соң калтырып киткән чүп-чарны кемдә булса җыештырып түгү гадел түгел. Әлмәтлеләрдә экологик мәдәният кайчан булыр? Бу сорауга җавапны Рәдифә Ногманова эзләде. Әлмәт су саклагычында бүген тагын үмә. Сезон башланганнан бирле инде 5-нчесе. Берәүләр җыештырып түгә торган, икенчеләре ташлауларын дәвам итә. Иң актив оешмалар алар үзебезнең муниципалитет, исполком, беренче чиратта водоканал, светсервис, ГУАТ. Шушы 3 оешма һәрбер субботникта бик актив катнашалар, бик нык булышалар. Экология һәм төзекләндерү департаменты директоры сүзләренчә, соңгы үмә вакытында гына беридән 2 КАМАЗ конкурс калтыклары җыеп төккәннән. Бу елда шуннан ким булмас, дип белгечләр. Соңгы 20 елда гына да калабыз ким дигәндә 10 тапкыр эколизер исеменә лаек булды. Татнефть компаниясе һәм башка предприятиеләр көче белән чисталыкны булдырып калуга бик зур көч һәм акчалар сарыф ителә. Тик менә экологик тәрбия никтер аксый бирә. Әлмәт су саклагычы территориясенә урнашкан Габи чишмәсендәге чисталыкны саклап тотыр өчен экологлар кулдан килгәннең барысында эшлиләр. Узган ел биредә мәсәлән махсус контейнерлар урнаштырылган булган. Ләкин бу контейнерларга барыннан да бигрәк Ермаков урамында яшәүчеләр куанган. Чөнки аларга хәзер чүп машиналарын көтеп торуның кирәге юк. Чыгардың салдың һәм шуның белән эш бетте. Белгечләр сүзләренчә, бу контейнерларны көн саен чыгарып түгеп торалар. Әгәр дә көн сайын контейнерлар бушатылып торылмаса, чүплек тиз арада тулып таша, дип белгечләр. Без быел гына инде 5-нче тапкыр чыгабыз хәзер водохранилище кырыен чистартерга. Кешеләр ял иткән орнында чүпләрен үзләре белән чыгар алып чыкмыйлар, утырган җирләрендә калдыралар. Ул бутылкалар да булырга может, одноразовый посудалар. Шулык салатларын калдырып китәләр, үзләр артыннан җыештырмыйча. Шуңа күрә айга бер чистартып торырга кирәк. Һәр ай ярым сайын субботник оештырырга кирәк. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 29 октябрь Комсомол туган көн. Шул уңайдан иртәгә 29 октябрь көнне Комсомоллар паркында үмә узачак. Шараның слоганы «Кем килә, шул мәңге яшь». ВЛКСМның 100 ел скверы Шаян комсомол ветераннарын көтә. Үмә иртәнге 9-да башлана. Әлмәттә юл хәрәкәте дәүләт инспекциясы хезмәткәрләре автобус рейдын үткәрде. Ул пассажирлар йөртү кагыйдәләрен бузуны кисәтүгә һәм ачыклауга, шулай ук транспорт хезмәтләрен законсыз күрсәтүгә һәм пассажирлар йөртүнең шул исәптән җиңел такси автомобильләренең тиешле дәрәҗәдә куркынычсызлыгын тәэмин итмәүгә юнәлдерелгән. Әлеге операция барышында 13 автобус тикшерелгән һәм 5 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу очрагы ачыкланган. Иртәгә 29 октябрьдә Әлмәт районы Юхиди бүлеге тарафыннан тоннель операциясы узачак. Анысы җәяүләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу очракларын ачыклауны максат итә. Башка темаларга 24 октябрьдән 28-нә кадәр Тольяттида халыкара класслы спорт мастеры Ринат Хафизов истәлегенә Бөтен Россия турниры узды. Әлмәтле Анастасия Антикова һәм Варвара Прокопьева спорт мастеры кандидаты программасында хатын-кызларның парлы күнегүләрендә җиңде. Барлыгы Бөтен Россия ярышларында Татарстан, Башкортстан республикаларыннан, Самара, Саратов, Новгород, Ростов өлкәләреннән, Ханты-Мансийск автономияле округы һәм Хабаровск краеннан 150 акробат катнашты. Әлмәтнең Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче кызлар 7 елга якын парлап чыгыш ясый. Нам очень нравится. Все отлично. В 3 года привели родители, потом мне понравилось, и я начала заниматься. Әлегә шулар Миллина Хәсән һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.